Актанышта мәгариф хезмәткәрләре арасында балаларга тәрбия һәм өстәмә белем бирү өлкәсендә һөнәри бәйгенең муниципаль этабы узды. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасыннан безнең киләсе репортаж. Конкурста 30 мәктәптән 72 педагог катнашты. Алар ай дәвамында 55 ачык дәрес, 17 осталык дәресен күрсәтте, 12 тәрбия проектын тәкъдим итте. Актаныш технология техникумы базасында муниципаль этапка имай асалып, җиңүчеләр билгеләнде. Бөтенегезгә рәхмәт катнашканыгыз өчен, үзегезнең эшегезне яратканыгыз өчен, яратып башкарганыгыз өчен, киләчәктә дә шулай үзегезнең профессиягезгә тугры калып, балалар тәрбиясенә керткән эшегез тагы да матурак һәм баерак булсын. Рәхмәт сезгә. Сыйныф җитәкчесе номинациясендә 30 укытучы осталыгын күрсәтте. 10 мөгаллим лауреат булып таналды. Сыйныф җитәкчесе номинациясендә Актаныштагы беренче мәктәп укытучысы Ленара Галиева җиңеп чыкты. Икенче урында сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат укытучысы Изалия Халимова, ә өченчедә Кучи урта мәктәбе укытучысы Айзирә Акмалова. Алдынгы урынга чыккан тәрбиячеләр һәм сыйныф җитәкчеләре тиздән конкурсның республика этабында катнаша. Барысына да уңышлар теләделәр. Юнәлеш буенча директорның тәрбия буенча урынбасарлары, өстәмә белем бирү укытучылары безнең һәм шулай ук педагог психологларыбыз республика күләмендә районның данын яклаячаксыз. Шуңа менә үзегез дә менә бу бүген очрашу старт булып торсын иде сезгә. Мәктәп җитәкчеләре монда утыра. Әзерли торган, конкурска әзерли торган командаларыгызны туплап, ныклы әзерлек белән аларны инде зона бәйгеләренә һәм республика этапларына әзерләсәгез иде. Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.